Кадерле дуслар, сезне бәйрәм белән. Курбан байрам, ул бик зур мусульманнарга бәйрәм. Менә шуңар без бүген җыелдык. Менә бүген бөтен кеше, безнең яшьләр мәчеттән соң, намаздан соң барыбыз да штабта җыелдык. Бу традициягә быел 26-нчы ел. Без җыелдык бер 45-50 кеше. Менә һәр елны без шулай җыелабыз. Курбан иттән плов пешердек, ошо пешердек. Кызлар өйдә кем өчпочмак, кем кыстыбый, кем бәлиш әзерләп алып килгәннәр. Бүген безнең чараны килделәр Россия дигән канал. Менә безнең турыда кино ясадылар, безнең чара турында, нәрсә без, ничек без, безнең хисләр турында, безнең планнар турында. Менә шуңар бүген бик мәшәкатьлерәк булды, шул съемкалар бүген булды. Шулай итеп барыгызга да яхшы сәламәтлек, гаиләләр, безнең дөньялар тыныч булсын. Менә 2нче ел инде безнең Курбан байрам үтә азрак мәшәкатьле, азрак катлаулырак безнең илгә шундый вакыт. Но шул без Курбан бәйрәм, ул безне менә без монда бүген ничектер беребезне беребез бергә булып, беребез җилкә куеп, ничектер менә бу дәрәҗә бу бәйрәмнең үсте. Сәламәтлек яхшы, озын гомерләр, дөньялар тыныч булсын. Сегодня к нам приезжал телеканал «Россия-1». Соответственно, мы можем сказать о том, что штаб «Татар» вышел на новую планку, что теперь федеральные каналы транслируют различные события, которые происходят в штабе. Сегодня мы с утра собрались на прием пищи утренний. Соответственно, телеканал «Россия-1» снимал все это, они интересовались какие-то особенности, традиции, обычаи, как необходимо этот день отмечать, что мы чаще всего в этот день, какую пищу едим, как мы себя ведем. Это было очень интересно, потому что это показывает о том, что штаб «Татар» ходит на свою новую какую-то линию, планку, на новый уровень, соответственно, уже интересуются не только региональные СМИ, но и федеральные. И также в дальнейшем мы будем держать марку и будем также везде востребованы в СМИ и в других информационных ресурсах.